Сәлам TMTV телеканалын караучылар. Biz Razil Kamalov һәм Рафина Ганиуллина сезне топ клип тапшыруында каршылыйбыз. Бу атнаның иң кайнар һәм шәп клиплары. Кем иң күп тавыш җыйган, кем белән без бүген хушлашырбыз? Буларның барысы да әлеге чыгарылышта билгеле булыр. Киттек! Кызганыч, бүген без бер катнашучы белән хушлашырга мәҗбүрбез. Һәм ул Зарина Асылкаева. Ул бүген топ клиптан төшеп кала. Уңышлар сиңа, Зарина. Очрашканнарга кадәр. Ялмайган ясьләр югалды, хәзер калтырап әсәләр. Максуди күзләр нигә кирәк иде яралы сүзләр. Тирән яра әле яңа, ләкин аңа юк дәва. Уйлана җаным төннән, уйлана үкенен, эзли юлларын, сөюнең серен. Сагынам кирәк, сагына йөрәк. Акыл айта җанга, юк, оныта алмый бары. Әйләнә туктамый, мәхәббәткә кайда юк. Фанфарлар кирәк, Разил. Бүген бездә премьера. Котталдым. Яңа клипне каршы алыйм, дуслар. Минем хәтта кастан нәре чыкты. Карыйбыз. Язмыш сукмагын, бырма юлларын, җиңел үтәргә кулга алып кулларын. Биеп яшәргә, җырлап яшәргә, сөеп дәшәргә тик уйларым. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Карап күзләргә, янып хисләрдә, тормыш юлларын насыйп булсын үтәргә. Шатлык таратып, бәхетне татып, бары яратып гел яшәргә. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда. Тормышлар мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт, янда дуслар булганда. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Рәхәт яшәргә дөньяда.
Артист кеше сәхнәдә җыр башкарып кына алга бара алмый. Аңа төрле проектларда катнашырга, концертлар белән йөрергә, төрле образлар уйлап табырга кирәк. Өстәвенә төрле фотосессиялар оештырырга. О, менә бу өлешен мин бик яратам. Син генә түгел, моторым, Игорь Дмитриев та фотосессияларга каршы түгел. Мәсәлән, күптән түгел ул безне яңа фотолар белән куандырды. Әйдә карыйбыз. Ашыкма, Рафина, башта син генә җырына клипын карап китик. Düşler күрә идем, анда тик син идең. Йөрәк гөрләп янды, ушактай. Башларым буталды, җаным да тынмады. Сине югалткач та аңладым. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтең хисе. Yalgız bulgandır bu, seni yuvaldı. Sabırlığım bitti, yoksunam. Yaşamanın mağnası, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Yaşamanın мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яктылыкны күргәч, вакыт туктап калды уйларда. Бир кулыңны миңа, зинһар ышкындырма. Кал өнемдә шулай мәңгегә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Рафина, мин шундый яңалыклар ишеттем бит әле. Сөйлә тизрәк, Разил, сөйлә. Сөмбел Билалова бу елны дуэт җыр чыгарам дип белдерде. Кем белән булыр микән? Каршы чык дигән җырында да ул дуэт белән башкарасы артистны чакырып җырлый түгелме соң? Анысы әлегә билгеле түгел. Ә каршы чык җырын клип сезнең зәңгәр экраннарда. Дуслар, карыйбыз. Yılmayıp bir kül gına, көңіл гүл гына.
Yürekке utlar yakan ul bir canım sen gine Uçraşular kıt gine Gel dip ayt gine Motor tırmışның yolun Meni bilen öt gine Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menim kulama Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menim kulama Uylarım senin yonda Yıkısız tamda Мәхәббәт һәм син дә мин Калабыз бу җиһанда Каршы алла ай юлы Шатлык туп-тулы Татлы хыялның барсын Сөйлим сиңа бу юлы Каршы алдыма Чык син юлларыма Көттүмө дип кагыл Минем кулыма Каршы алдыма Чык син юлларыма Küttümü deyip qağıl Menim kuluma Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menim kuluma Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menim kuluma Qarşı aldıma Çık sen yollarıma Küttümü deyip qağıl Menim kuluma Рафина, синең иң зур хыялың нинди ул? Білесің Разил, менің қиялларым шақты, әмма да ләкин ең зурысы бір күн болса да йоқымны туйдыру. Рафина, син бит 3 бала әнисе, аның шыңга ашу әлегә бик икеле. Неге алай дейсің? Әне жыршы Илгәрәйнең дә хыялы шыңга ашкан бит әле. Ул да йокларга телейдимени? Юк инде, Илгәрәй кинода төп рольны башкарырга хыялланган. Алдагы клипта исә ул моны шыңга ашырган. Охо, менә бит, синең дә хыялың шыңга ашар әле. Карыйбыз. Зәңгәр күкне иннәр иде Кешедә канат булса Ялгышларсыз яшәр иде Тигез юллар үтәр иде Язмышын үзе язса Яратсаң үзең китмисең Яратсаң бәхет телисең Үзеңнән киткәннәргә Йөрәк берне кабул иткән Тик ул гына түргә үткән Юл ягып бүтәннәргә Күрмәс иде, бәхетне дә белмәс иде, мәхәббәт очрамаса.
Kar yağsa tonar idi Jir iskende sınar idi Yüregi yaratmasa Yaratsan özün gitmeysen Yaratsan bäxit dileysen Özünden gitkenlerge Yürek birini kabul etken Tek ulğuna türge ötken Yol yağıt bötenlerge Рәзил, синең өчен бәхет нәрсә ул? Яңа шәптәлия. Ой, син матурым, син. Әбри Хабриев өчен бәхет ул нәрсә икәнен беләсеңме син? Анысын без аның клибы аша белербез. Киттек. Одумайся, дура. Назад пути не будет. Сама будешь просить. На коленях же будешь молить. Деньги же рано или поздно закончатся. Я тебе еще раз повторяю. Это было еще до тебя. Вернешься, будешь умной девочкой. Знаешь, наверное, ты прав. Шығында бәхет таптым бүгін Сен қалдырып кеткен едіңіме Янар бір нықтасы қалмағанdır Бір яшасын енді дейдіңме Gül üstünde susap yatkan bəxit Şunday tansıqıl senedinme Мәңгі yaşatırga bəxit gülüm Yürek nazına ürinme Serlenip şaşıp şu bəxetine Kollarıma ağaç gülüdünme Min öpkemge taşın künləşüden Şul güllerini tap yürüdünme Gül üstünde
susab yatqan bәхет Шундый танысы ул сине деңме Мәңгі яшатырга бәхет гөлüm Йөрәк назын аңа үрейме Куыш уйнаганда Адаштырыйм әле дидеңме Ә мин таң чыгында бәхет таптым Син калдырып киткән идеңме Гөл өстендә сусап yatqan bәхет Шундый танысың ул сине деңме Мәңгі яшатырга бәхет гөлüm Йөрәк назын аңа үрейме Мәңгі яшатырга бәхет гөлüm Йөрәк назын аңа үрейме Йөрәк назын аңа үрейме Таң чыганда бәхет таптым бүген Tiksin diye tibe yürek Rafine, ne buldu sana? Yaşar için jirde tiksin kirek Men seni anladım. Sen bir Ramil ham Ramila Hayrinovlar jırına g'oshik bo'lgansan. Jırına gına tugul, kliplari da bik ko'ngilli alardim. Eyda onu qarab ketabizmi? Albatta. Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kirek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kirek Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların üzeri için gözle girek tüterge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kirek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kirek Başarıda matürünler üsse yemle şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kirek Tiksin diye Dibe yürek Yaşar için jirde Tiksin kirek
иртен сайрый кунып талга тирәккә. Кыш күңелен аңлар өчен моңнар кирәк йөрәккә. Биксин биксин йөрәк, дибә дибә йөрәк, яшәр өчен йөрәк. Биксин биксин йөрәк, биксин биксин йөрәк, дибә дибә йөрәк, яшәр өчен йөрәк. Биксин биксин йөрәк. Матурым, сен мені нендей бөжек белән чагыштырыр идең? Шикертке. Күндә минем құлаққа матур сүзләр сайрап йөрисең син. Мин нинди бөҗәккә охшаган синеңчә? Не, күбәләк инде? Күбәләк сыман матур һәм сылумыни? Юкла, күбәләк сыман көндә образларың белән гаҗәпләндереп торасың. Рәхмәт инде Рәзил. Син беләсеңме, Илнатның да яраткан бөҗәге күбәләк икән бит. Шуңа аларга багышлап җыр язырган инде ул, клип та төшергән хәтта. Әйдәгез карап китик. Жер йөзләре түгәрәк, Оша җирдә күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Сөйгеләре кирәк, Булчы кемгәдер бүләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, кунып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Калырсыңмы янымда, Назланып кочагымда. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Синең җәйләрең үтәр, Назлы гомерең бетәр. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, кунып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, кунып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, кунып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләкләр гомере кыска диләр, Озак яшәгәннәре бик сирәк. Гөлдән гөлгә сөенеп, кунып яши. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Күбәләк, күбәләк, күбәләк. Топ клип тапшыруның клипларын барлауны дәвам итәбез. Мин барлык клипларга да югары бәя бирер идем.
Сирина Зайнединованың Риза жырына клипні қарап кетерге сен қарсы түгілме? Мен ике қоллап риза. Алайса ұзаққа созмайық, һәм клипні қошып жіберейік. Кояшқа үрелген гүлдердей, көңілім бір сиңа тартыла. Якынайым сиңа күннен күн, әуірілдің сулары қалама. Якынайым сиңа күннен күн, әуірілдің сулары қалама. Ұшларыма салып берегім, риза деген сөзін айтамын. Көңілімде көпнің аз болса, барын сиңа бүләк етермін. Ұшларыма салып берегім, риза деген сөзін айтамын. Көңілімде көпнің аз болса, барын сиңа бүләк етермін. Кояштан булырмын жылырақ, җилләрдән булырмын назлырак. Юлларыңа гөлләр төшәрмен, иң бәхетле кеше итермен. Юлларыңа гөлләр төшәрмен, иң бәхетле кеше итермен. Учларыма салып йөрәгем, риза деген сөзен әйтәмен. Күңелемдә күпнең аз булса, барын сиңа бүләк етермен. Яратамын, үзлеп сөямін, сине генә диеп әйтәле. Гомер буе син дип яшәрмен, иң бәхетле кеше итәле. Гомер буе син дип яшәрмен, иң бәхетле кеше итәле. Учларыма салып йөрәгем, риза деген сөзен әйтәмен. Күңелемдә күпнең аз булса, барын сиңа бүләк етермен. Учларыма салып йөрәгем, риза деген сөзен әйтәмен. Күңелемдә күпнең аз булса, барын сиңа бүләк етермен. Күңелемдә күпнең аз булса, барын сиңа бүләк етермен. Рафина, ничек уйлыйсың, безнең дуэт оңышлымы? Рәзил, безнең дуэт уңышлы түгел. Нәрсә? Безнең дуэт искитмәле. Лилия Муллагалиева һәм Рифат Хыстияровның дуэты да бик уңышлы килеп чыккан бит. Әйдәгез аларның клибын да карап китик.
Хисләреңне йөгәнләдә Юксынма Сагынма да Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Күңелемдә бер тамчы нур Сүнмидә Кабынмыйда Минем өчен Һаманда сер Югалмый Табылмыйда Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Тормышымда Мың булып кал Онытылма да Югалма да Аңла минем хәлләремне Җан авазын Тыңла Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Син һаманда сер булып кал Югалма табылма да Күңел кылларына башка Рөхсәтсез кагылма да Яңа Йылдыз проекты инде 3нче ел рәттән татар эстрадасына берсеннән-берсе талантлы һәм үзенчәлекле җырчыларны менгезә. Эльвира Мифтахова да шундый йолдызлардан берсе. Ел сайын ул безне яңа җырлары, заманча клиплары белән куандырып тора бит. Һәм аның эрет җырына клип та шул исемлектә. Карап китәбезме? Әлбәттә, Рәзил. Йөрәк яралары бик тирән, коткар мине иркәм.
Дуслар, сіз TMTV каналында топ клип тапшыруын карыйсыз. Биредә бары сыйфатлы һәм заманча клиплар гына тәкъдим ителә. TMTV Production командасы нәкъ шундый клиплар булдыра да инде. Рамил Закировның Каракай җырына клипны да алар төшергән бит. Димәк, барысы да югары дәрәҗәдә. Клипны карап китик. Синдәгенә кара җимеш чәчләр, эндәшкәч ишетәм шикәр сүзләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмый, түзеп чәчәкләр ата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, берлегән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, биләштәй йөзеңлә шомыртай керфекләр күзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Синдәгенә кызыл алма йөзләр, без икебез пар килгән чияләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмый, түзеп сөюдә бата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, биләштәй йөзеңлә шомыртай керфекләр күзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Синең белән бер тыелмый телләр, атлаган эзеңдә үсә гөлләр. Ай шундый тәмле, үзе берничек булмый, түзеп сөюдә бата безнең яшь йөрәкләр. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә барлыгын күзләр, биләштәй йөзеңлә шомыртай керфекләр күзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Туйдырдылар бит инде бу күршеләре. Ну бар сөйләшеп киләләр шулар белән. Ярар инде, минем җырны тыңлайлар бит. Юл итсеннәр кешеләр нормально гына. Ну бар инде сөйләш менә шулар белән, Ярар. Каракай тәмлеме, бергән иреннәр карама, берсенә карлыган күзләр, биләштәй йөзеңлә шомыртай керфекләр күзеңдәй, сириннәр алып барам сиңа. Рафина, нишлисең син? Рәзил хәзер социаль челтәрләрдә бик актив булырга кирәк. Менә үземне төшерәм. Ар биттем инде. Ә блогерлар менә көндә хәлләрен подписчикларына күрсәтеп сөйләп тора. Өстәвенә кайберәүләре иҗат белән дә шөгыльләнергә өлгерә. Мин андыйларны беләм. Мәсәлән, Юлия һәм Иршат Набиевлар. Әйдә клипларын да карап узыйк. Шуннан тәмен табам, һаман йөрәк ярам, ярам, син дәвам, дәвам, дәвам. Тулган ай, күңел түрләрем тулгандай, нәкъ шулай, нәкъ таш
шудай аңламыйм Неге йөрәк тыңгы тапмый йокламыйм Сине уйлыйм Әмма шуннан тәмен табам Һаман йөрәк ярам, ярам Син дәвам, дәвам, дәвам Кем белә, бәлки безгә Язгандыр бергә, гел бергә Мәхәббәттә мәңге сөяргә Кем белә, бәлки безгә Язгандыр бергә, гел бергә Мәхәббәттә мәңге сөяргә Алдалый Минем белән вакыт уйный һич бармый Тик газаплый Кабатлыйм Синең исемеңне ятлыйм Синсез мин яши алмыйм Әмма шуннан тәмен табам Һаман йөрәк ярам, ярам Син дәвам, дәвам, дәвам Кем белә, бәлки безгә Язгандыр бергә, гел бергә Мәхәббәттә мәңге сөяргә Кем белә, бәлки безгә Язгандыр бергә, гел бергә Мәхәббәттә мәңге сөяргә Топ клип тапшыруын дәвам итәбез, дуслар. Алда безне Рената Т югалма җырына клип белән куандырып китәр. Рәзил, әлеге җыр турында бер кызыклы факт әйтимме? Әйтеп карады. Нәкъ әлеге җырны Рената Т улы белән 3нче балалар премиясында башкарды. Охо, димәк, бу клипны без һичшиксез карап китәргә тиеш. Киттек. Ай кояш йолдызлы тормышың Карага күмелсә кинәттән Үзең дә аңламас әрнүең Чайпалып түгелсә йөрәктән Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Исемең җаныңны тапларлык Нахакка төрсәләр бер вакыт Язмышның бу кереле уянын Булмаса һич кенә туктатып Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса ярадан Син җиргә яшәргә килгәнсең
Югалма, югалма. Югалма, югалтма үзеңне. Калсак тұрса ярата. Сен жерге яшәргә килгәнсең. Алга бар, артыңа карама. Югалма, югалтма үзеңне. Калсак тұрса ярата. Сен жерге яшәргә килгәнсең. Алга бар, артыңа карама. Алга бар, артыңа карама. Барлык клипларына карап киттек дисәм ялгыш булыр, чөнки алда безне атнаның лидеры көтә. Тик аны игълан иткәнче башта барлык катнашучыларны барлап алыйк әле. Тормыш мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Янда дуслар булганда, мәхәббәт белән тулганда, яхшы кайф булганда, йөрәкләр янып торганда. Yaşaның мәгънәсе, мәхәббәтнең кисе, бары тик син генә, син генә. Yaşaның мәгънәсе, мәхәббәтнең кисе, бары тик син генә, син генә. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттүмө дип кагыл минем кулыма. Каршы алдыма, чык син юлларыма. Көттүмө дип кагыл минем кулыма. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Гөл өстендә сусап яткан бәхет, шундый танысаң ул син идеңме? Мәңге яшәтергә бәхет гөлен, йөрәк назын аңа өрейме? Рөхсәтсез кагылмада, син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка, рөхсәтсез кагылмада. Йөрәгемне
Senin tabam haman yürek yaram yaram. Sin devam devam devam. Kim bilir belki bizge yazganlar birge. Gül birge mehabbette mengüsü yerge. Kim bilir belki bizge yazganlar birge. Gül birge mehabbette mengüsü yerge. Yo'g'olma yo'g'oltma o'zingni. Qon sarqib tursa yaradan. Sen yerga yasharga kelgansan. Olg'a bor ortingga qarama. Top klip hit paradın alğa taba devam etamiz. Biz Razil Kamalov ham Rafina G'aniyevna eng yaxshi kliplarini barlog'ini davom etamiz. Shiratda kimanda Razil? Alqishlar bilan qarshi olamiz Albert Valiulin. Sizga posilka? Nima? Kimdan? Bunda yozilgan kartlar yurtidan. Sağ bo'lasiz. Rahmat. Seni mine, min sina yakın edem. Gözlerde ışkınlar kalmagan. Kayşandır dürülegen uşakının. Yalkını sürelip yugalgan. Gıdırlar bitsin siz ötülgen. Tırmışlar şaylanıgan bir küpeden. İndi min yüreğim türünem. Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam. Yalgışıp adaşkan canlarını yazmışlar igizlep parlagan. Bir ömür düzülgen bəxtinin şeklerin üzerge yol koymam. Gıdırlar bitsin siz ötülgen. Durmuşlar şaylanıgan bir küpeden. İndi min yüreğim türünem. Yatlarını hiç kırtmam, yok kırtmam.
бәхтемән. Шулай итеп, урыннарны билгеләдек, клиплар карадык. Бүгенгә тапшыруыбызга нокта куйсак та буладыр. Мин Разил Камалов һәм Мин Рафина Ганиуллина, сезгә уңышлы көннәр, кичләр һәм төннәр теләп, сезнең белән саубуллашабыз. исән-имин торыгыз.